Вашу поддержку бурными аплодисментами Буларны Жанганыбек. Рамазан айы бара, республика күләмендә безнең гөрләп, шаулап, авылларда, районнарда, төрле регионнарда безне татарларны берләштергән Сабантуебыз үтеп китте. Без менә шушы Сабантуйларны җыеп, бер балалар Сабантуенда балалар өчен бәйрәм ясыйсы килгән иде. Шушы жилплощадкага якын булган, шушы микрорайонга якын булган мәктәпләрне шунда чакырдык. Монда безнең татар гимназиясе 5нче гимназия, 115нче мәктәп, 134нче мәктәп, 130нче мәктәп, шулай ук 77нче мәктәп һәм 66нчы мәктәптә бүгенге көндә җәйге балалар лагерына йөргән балалар килде. Вот придумали этот праздник Сабантуй, который, в принципе, у нас в республике любим всеми. И решили его просто провести с целью, чтобы вообще дети узнали, что есть дворец культуры на жилплощадке. Потому что многие родители не знают. А популяризируем таким образом и дворец культуры, и досуг детей обеспечим. Это наша прямая задача. Хорошо, что он идет на русском языке, все дети понимают, потому что у нас очень много детей, во-первых, и смешанных семей, и детей вообще, и беженцев, и вот других национальностей. Балалар аңна бетермәс дип куркалар микән, анысын инде Татарстанда ике дәүләт теле бит. Рус теле дә, татар теле дә. Шуңа күрә ике телдә дә барырга тиеш дип уйлыйм мин. Минем фикерем шундый. Га кайтам. Шәһәрнекенә киләм. Ул татарлар эшләрен бетергәндә урожайны утырткан вакыт иде. Уразаның зияны юк, балалар ураза тотмыйлар. Дальше у нас идет Ярыйдыр. пятый гимназий, можно пригласить сюда. Татарча да кирәк, урыслар да кирәк бит. Икесе дә кирәк. Айырырга ярамый. Казанда шундый бер зур чара балалар Сабантуй үткәрергә, әгәр без үткәрсәк бик әйбәт булыр, һәм ул традицион да булса, тагын да әйбәтрәк булыр дип ышанып калам, һәм безнең бүгенге чара бәлки ул шуның башыдыр да дип уйлыйм.